Кылычтан да, уттан да, ук-җәядән дә көчлерәк корал кирәк. Бармы ул андый корал? Бар. Бар ул андый корал. Ул рух ныклыгы, мәдәният һәм бердәмлек. Сәхнә ул мөнбәр. Шушы мөнбәргә Басып әйтелгән һәр фикер, һәр сүз акыллыларның җанына үтеп керә, йөрәкләрендә тирән эз калдыра. Сезнең каршыгызда быел үзләренең сүзләрен мөнбәргә менеп курыкмыйча әйткән халкыбыз, фидакарь халкыбыз. Сүз аларга! Минем дә җаным бар лабаса, кешедән оят. Соң, оят җире күрсәтеп йөрмим лабаса. Ансын эшләсәң җиңелрәк булыр иде. Теләсәм уйныйм, теләсәм тыңлыйм. Безнең Зөбәер авылында 1938 нче елда театр оешып китә. Шул вакыттан бирле драмасында, комедиясендә уйнап, инде без менә 2013 нче елда халык театры исеменә лаек булдык. Һәм шушы исемебезне төшер, тап төшермичә, елдан-ел яңа әсәрләр белән халык, авылыбыз халкын сөендереп торырга тырышабыз. Ә быел инде исә без менә Әхәт Гаффарның Язлар моңы дип исемләнгән драмасын сәхнәгә куйдык. Карамастан, сез халык театры исеме алгансыз, шулай булгач аны сакларга кирәк. Төшереп тормагыз белән. Киләсе елга беренчесенекен карыйбыз, так что шулай. Ел саен, ел саен айлык булачак. Чытлар тавы, ишетәсезме? Минем әткәм исән. Әнкәй аны юкка гына көтмәгән. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар! Сезне 36 еллык тарихы булган Иске Бабада халык театры коллективы сәламли. Шушындый өметле яшьләребез барда, инде өлкән ветеран үзешчәннәребез барда безнең театр яшәде, яши, яшәячәк! Сөйлисең син, улым, Галәветдин! Ул да миңа бала ләбаса! Әнкәй, куркам, аның куллары канлы! Ул илен саткан, сине, мине саткан! Мин хәзер урамга чыгып кычкырам, минемнең җәллад фашист ите! Улым, Галәветдин, минем хакыма! Тыйма, әнкәй! Әгәр кешегә сөйләсә, мәңге риза бәхил түгелмен. Иске Кормаш мәдәният йортының Нур халык театры Батыр Хәйсәбековның Кичерелмәс гөнаһ исемле драмасын сәхнәләштерде. Коллективыбыз 1996 нчы елдан халык театры исемен йөртә. Шушы 24 ел эчендә 12 тапкыр Идел-Йорт халык театрлары фестивалендә катнашырга өлгердек. Алар арасында призлы урыннарыбыз да байтак. Һәр ел саен коллективыбызга яшьләр килә, яңа талантлар ачабыз, Аллага шөкер, иҗат итәбез. Районыбыз һәм республикабыз халкын матур-матур әсәрләр белән сөендереп торырга тырышабыз. Үзенең матур чыгышлары белән, матур спектакльләре, әсәрләре белән үзенең тамашачысын булдырып, халык күңелен яулаган театр. Ә инде 1990 нчы елда безнең Рабит Батулланың Кичер мине, әнкәй драмасын сәхнәләштереп, халык театры яулаган театр безнең Иске Сәфәр халык театры. Һәм инде быел безнең халык театрыбыз Әнгам Атнабаевның Ана хөкеме драмасын сәхнәләштерде. Балам! Балам! Үтергәннәр! Үлмәгән, ул исән! Мин ышанмыйм, ул кайтачак! Кайтачак! Безнең яшь коллектив. Без өч ел буена бер-беребез белән тупланып, бер-беребез белән яшәп, бер-беребез белән бүгенге көндә хәрәкәт итәбез. Безнең Пучы белән йортның халык театры Абага алмасы ачы була дигән Рауль Сабырның театрын драма әсәрен быел сәхнәләштерде. Мин аны Минзәләгә куясым килгән иде, аны Чаллылар куйды дип әйтте. Ә минем күңелемдә истә калды. Ә әгәр дә Минзәлә драма театры куям дип әйтсә, аны Пучылар инде куйды дип әйтердем, диде. Бай табигатьле. данлы кешеләре, бай тарихы белән данлы булган Байсар биләмәсендә күрүебезгә бик шатбыз. Мин Бәчки авылында туып үскән Мөхәммәдияр Солтанов буламын. Инде 30 ел буе шул Уфа мөфтидә баш мөфти булып эшләдем. Сезгә инде минем теләгем, динле булыгыз, иманлы булыгыз. Безнең инде сезгә үзебезнең Иске Байсар халык театры исеменнән сезгә менә шушы кечкенә генә бүләгебезне тапшырып китәбез. Безнең шулай ук инде Байсар халык театры районда иң беренчеләрдән булып халык театры исемен алды. Шулай ук Казан сәхнәләрендә инде биш-алты мәртәбә безгә чыгыш ясарга туры килде. Шулай ук республиканың башка шәһәрләрендә, район үзәкләрендә, күрше республикада. Шуңа күрә безнең дә мактанырлыгыбыз бар, горурланырлык өлешебез бар. Рәхмәт. Рәхмәт бик. Әле Байсарларыбыз номеры чыгармады. Рәхмәт бик зур. Молодцы, молодцы. Синең кебек шулкадәр олы хезмәт куйган коллективлар бер генә районда да юк бездә кебек болай гына әйткәндә. Зур горурлык. Минтимер Шәрипович Мисаил сөйли инде, илледән артык бит анда, алтмыштан артык бит анда театр коллективлары анда театр куя Актанышта дип. Халык театры гына менә күрәсез ничәү, җидәү, сигез бүгенге көндә безнең районда. Шуңа күрә әни, менә без инде сәхнәдән дә әйтермен, Күчмә кубок булдырдык, әйбәт кенә призлар куябыз, Алла бирсә. Җыл, җыл саен айлык үткәрәбез. Шулкадәр сез Галиәсгар Камалдан бер генә дә ким уйнамайсыз, Кәрим Тинчуриннан. Шуңа күрә халык сусаган, һәрберегезнең залы шыгрым тулы сезнең спектакльләр куйганда. Шулай булгач, ел саен менә шушы айлыкны без сезнең белән үткәрәчәкбез һәм күчмә кубок булдырып, шуны бер-беребез аша биреп барачакбыз. Һәм, әлбәттә, Барыбер инде безнең максат дәүләт театры булдыру район җирлегендә. Шул максатка таба без сезнең белән әкренләп-әкренләп барабыз. Шуңа күрә сезнең куйган хезмәт алдында без баш иябез, рәхмәт җиткерәбез һәрберегезгә дә. Калган сүзләрне инде, Алла бирсә, кергәч тагын әйтеп үтермен. Баланым, баланым кая? Кайтар алганы. Нәрсә булды? Тор, алга! Сыңар ботинкам. Мин биргән баланым югалды. Кая? Нинди ботинка? Сөйлисең син. Хайван! Тор, йөгер! Югыйсә атам! Бара, бара, аягымнан барага! Күпме әйттем мин сиңа, аяк астыңа карап йөр дип! Взвод, алга! Сталин өчен, алга! Алда Берлин! Сержант, коткарыгыз мине! Яраландым! Үләргә теләмим, иптәш сержант! Яраланганнар син генәмени? Әнә яталар! Барыгыз, ишетәсезме, егетләр? Өшетеп бирә! Барыгыз мине! Иптәш сержант, минем әнием кала! Һәр солдатның әнисе бар. Нәрсә, синең әниең бар дип, миңа ялан ашатмаскамыни? Юк! Безгә биеклекне алырга кирәк! Алга! Атакага! Шерә! Үлергә тиеш. Солдат! Син үлергә тиеш! Хәтерлисеңме балачагыңны? Көне буе уйнап арыганнан соң, Берни белмичә йоклап китә идем. Белгән догаларыңны укы. Җиңелрәк үтә. Ул миңа әни биргән кул. Өйгә керәсеңме, улым? Керми кая барасың инде? Сорап торган булам. Кер, улым, кер. Минем улым кайтты, минем улым тере, кешеләр, кешеләр, улым кайтты. Нурия! Мин кайттым, Нурия. Нигә кайттың, Ильяс? Нурия! Нурия, тукта, Нурия! Эй! Дүртенче. Менә дигән егет иде бит, ә? Ильяс Ут чыгарып бии торган иде бит, ә? Ә Мәхмүт мине мөдирлектән куды тәки. Мактады, молодец ди. Грамотно итеп язгансың ди. Каян болай өйрәндең ди. Соң әйтәм, нужда каласы аша. Эшкә алды. Хәтир, Хәтирә, туган көнең белән. Гомерең озын булсын, Хәтирә, оныкларыңны сөяргә язсын, Хәтирә. Киленең, киленең тыңлаучан булсын. Туган көнең белән, Хәтирә! Мин сиңа кабул итмим. Кадер хөрмәт күрсәтергә. Бурычыңны кайтарырга теләгән идем әле. Юк! Юк! Менә, улым, синең белән бәхилләшергә дә вакыт җитте. Бер генә үкенечем бар, оныкларымны күрә алмадым. Хуш, улым, бәхил бул. Пычрак яшисең. Чебен. Котсыз. Кешедән ким диясең киләме? Әллә мин хатын-кыз түгел диясең киләме? Менә кара! Кара әйдә! Кара! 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 Оялма! Чыгып кит моннан! Ялгыз булгач, ел саен урман кисәргә җибәрәләр. Мәхмүт хайван мине җибәрми, үзенең Нуриясын җибәрмәс бит инде. Анда бит мине яклап торучы юк. Урман кисүче ирләр мине бит кызганып тормый. Эх, үләм. Үләм бит мин анда. Үләм. Үләм бит мин анда. Үләм бит мин анда. Үләм. Үләм бит мин анда. Инвалидның хатынын җибәрмәсә иде. Коткар син мине. Коткар син мине. Тукма мине, тукма. Кума гына. Уйнасаячакмын. Әже, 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 әже. Хәдия! Безнең балабыз булачак, Хәдия! Син бит авыру булсаң, Хәдия! Безнең балабыз! Безнең балабыз булачак, Хәдия! Балабыз! Сөеклем! Нәрсә? Кабатла! Сөеклем! Бишурым! Аппагым, йомшагым! Син, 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 сөеклем, безнең балабыз булачак, Хәдия! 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 Ой, югалма! Хәлләр ничек? Сау гына ятабыз. Нәрсә кирәк? Безгә бер нәрсә дә кирәкми. Ә менә сиңа кирәк. Уттай эш өстендә бер кешене кырыкка бүлер заманда өйдә ятасың. Нишләп бу көннәрдә эшкә бармадың? Иртәгәдән фермага тирес түгәргә барачаксың. Миннән нинди кеше чыксын инде? Мин бит сугыш инвалиды. Инвалид дисең. Әмма мин инвалид түгелме? Бер колагымда пуля тишеп чыккан. Шуңа карамастан көне-төне эштә. Әнә Әгъләм дә инвалид. Каравылда тора көне-төне. Ишетми дә, сөйләшми дә. Әгъләмнең дүрт баласы бар. Эшләми кая барсын? Ә миңа пенсиям җитә. Пенсия дисең инде. Мин сугышта яраларны бик күп күрдем. Солдатның башына я күкрәгенә тия торган иде пуля. Ә син сәер яра алгансың. Сул кулга. Андыйларны бездә ата торганнар иде. Югеш чүпрәк салдыңмы яки котелок аша аттыңмы, герой! Куркытма, мин анда куркуны үттем инде. Менә Жуковны да бөгәрләп тыктылар. Полководец. Мәскәүдә маршалның авызын томаладылар. Шуны да чыкмый хәзер. Ә син гап-гади солдат. Кирәк. Әнкә! ишегеңне. Әнкәй, улың мин, Ильяс! Улым! Хөрмәтле тамашачылар, сез Киров халык театры башкаруында Талха Гыйниятуллинның Җир белән күк арасында дигән драмасын карадыгыз. Рольләрне башкардылар. Күмәк күренешләрдә Илфира Гаянова, Чулпан Басыйрова, Гөлшан Биктимеровалар. Милиционер һәм бабай ролендә Гөлүс Мирзаханов. Тәлгать, Айзат Галин. Мәхмүт, Илфак Гаянов. Әгъләм, Радик Вәлиуллин. Хәдия, Энҗе Сибгатуллина. Хәтирә, Зәмзәмия Миргалимова. Газраил, Фәнил Гарипов. Нурия, Алсу Хуҗина. Һәм Ильяс ролендә Рөстәм Ганиев. Әлбәттә, әсәр бик авыр кабул ителә торган әсәрләрдән. Ләкин инде Җиңүнең 75 еллыгына багышлап, шундый сугыш темасына әсәр куерга дигәч, әлбәттә, моңынчы сәхнәдә бик күрелмәгән әсәр сайларга тырыштык. Бик үзенчәлекле булса да, Шундый авыр язмышны сурәтләндергән әлеге әсәребезне шулай тулы заллар белән кабул итүегез өчен бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Быел менә безнең халык театры исеме алуыбызга да 35 ел тулган. Юбилей елы буларак, әлбәттә, шундый зур матур әсәрне сәхнәләштерергә уйладык. Бик зур рәхмәт сезгә игътибарыгыз өчен. Айзат Хуҗин һәм Рөстәм Хөсәеновлар. Әлеге әсәребезне сәхнәләштерүдә һәм инде декорацияләрне ясауда ярдәм иткән һәрбер кешегә үзебезнең зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз, райондашларыбыз! Илебез тыныч, күгебез аяз, гаиләләребез имин булсын. Барыгыз да сау-сәламәт булып, имин булып, туган һәрбер көнгә сөенеп, тормышыбызда яшик. Зур рәхмәт игътибар өчен. Сәнгать белән хезмәтне бергә бәйләп, сокландыргыч итеп яшиләр безнең райондашларыбыз. Ел дәвамында смотр, фестиваль, бәйгеләрдә, төрле чараларда, остаханәләрдә җирлегебезнең мәдәни мирасын саклыйлар. Бүгенге көндә районыбызның һәвәскәрләр мәктәбе гөрләп эшли, яши, иҗат итә. 2020 нче ел театр фестивале айлыгы турындагы нәтиҗәләр белән сәхнә түренә чакырабыз Актаныш муниципаль театры режиссеры Нур Хөсәеновны. Зур көчкә ия булган, кешегә бик нык тәэсир итә ала торган театр сәнгатен Актанышта яшәп үстерүчеләр, сезнең белән йомгаклау ясыйбыз. Сезнең быелгы хезмәтегезгә, дип әйтик, быелгы спектакльләргә. Бик матур спектакльләр карадык. Быелгы тема авыррак тема иде бит инде ул. Сугыш темасы күбрәк булды инде спектакльләрдә. Һәм менә әле чыгышка әзерләнгәндә уйлап торам, без әле бу бөек сугыштан, авыр сугыштан бик ерак түгел икән. Менә мин үзем дә сугыш бетеп 27 ел үткәч, 27 генә ел үткән булган, мин туганмын инде. Димәк, әле без якын һәм без инде аны онытырга тиеш түгел. Без үзебезнең тарихыбызны онытырга тиеш түгел. Без, чынлап та, без бөек халык, татар халкы. Без менә шушы татарлыгыбыз белән горурланып яшәргә тиешбез. Шул ук Итил суы ака торырмы ул? Шул ук җир белән күк арасындамы? Һәм башка сугыш турындагы спектакльләр белән без үзебезнең тарихыбызны яңартып, аны инде, әлбәттә, яшь буынга тапшырырга тиешбез. Быелгы спектакльләр, быелгы фестиваль ул нәрсәсе белән истә кала? Әлбәттә, беренчесе менә шул сугыш темасы, икенчесе, безнең бик күп яшьләр тартыла театр сәнгатенә. Яшьләр сәхнәдә генә түгел, яшьләр тамашачы булып та тартыла. Минем үземнең берничә кеше белән очрашып сөйләшкән булды, инде алар очраклы очрашалар да, сорыйлар, Нур абый, бүген юкмы РДКда берәр спектакль? Без инде өйрәнеп беттек, менә мин хатыным белән барам көн саен спектакль карарга. Менә мин йөргән кызым белән барам, дип инде менә шулай иттереп сөйләшкән кешеләр булды. Тартыла халык. Һәм безнең татар халкы гына түгел, Актаныш халкы ул үзе бик нык театрны ярата, шулай бит. Һәм менә һәрбер кеше дә, һәрбер кеше булмаса да, күп кешедә балачак хыялы булгандыр, артист булырга хыяллану. Бар иде инде ул андый әйбер. Һәм без, безнең район, безнең җирлек менә шушы кешеләрнең хыялын тормышка ашыра. Безнең күбебез авылда уйнап карый. Авылда инде яхшы чыгыш ясый башлагач, Актанышка килә. Аннан соң укырга да китәләр шушыннан. Безнең менә быел яшьләребез бик күп булды. Менә шушы Куян авылында гына дүрт яшь кешебезне без сәхнәдә котладык. Без инде, Гөлназ апа, сез килгәнче сәгать алтыда монда бер сәгать буе әле авыл артистларын котладык. Шундый матур гына бәйрәм булды. Һәм инде монда күп эш булмасын дип инде, без инде монда халык театрларын калдырдык. Һәрбер спектакльгә монда анализ ясап торып булмый. Бик матур, ләкин әйткәнчә инде авыр тема. Менә без бүгенге спектакльне дә инде без аны караган идек, бу ел икенче тапкыр булды инде бу юлы. Бик нык авыр, безнең тормышыбыз ул. Безнең әти-әниләрнең, әби-бабайларның инде шундый канлы сугышны җиңеп, инде сөенеп яшәр дип кайткан кешеләрнең авыр язмышлары. Шул ук менә Сәфәр халык театры Ана хөкеме дигән драманы куйды. Иске Кормаш, Кичерелмәс гөнаһ, Язлар моңын куйдылар берничә коллектив. Анда да шул ук трагедия, шул ук фаҗига. Без инде бу, менә бу фестивальгә исем дә кушарга була, Сугыш имгәткән җаннар дип. Русча матуррак та яңгырый, Войною раненные души дип инде исем кушарга мөмкин булыр иде. Чынлап та без быел сугышның авыр ягын ачтык. Безнең инде менә үзебезнең театрга килгәндә, үзебез Былтыр мин семинарда булып кайттым. Халык режиссерлары семинарында, Казанда, Камал театрында, Буа театрында да булдык һәм безгә анда хәзерге пьесалар бит инде алар бик күп куела. Менә бездә дә ничә, 50 коллектив куйды. Безгә җитми инде ул пьесалар. Шуңа күрә безгә мөрәҗәгать итәргә куштылар прозага. Һәм без менә бу Итил суында да аны сайладык, шулай бит? Һәм инде быел да без инде Әмирхан Еники белән Мөхәммәт Мәһдиевнең хикәяләре буенча, иншаллаһ, матур гына спектакль куерга дип торабыз. Аның инде эше әкренләп башланды. Без дә катнашабыз бу сугыш темасына, ТАССРның 100 еллыгына да катнашу була инде ул. Минем шушы сәхнәдән рәхмәт әйтәсе килә, менә монда Итил суы турында, Итил суы ага спектакль турында күп сөйләнде. Минем менә шушы сәхнәдән рәхмәт әйтәсем килә, җәмәгать. Иң беренче рәхмәт, әлбәттә, ул Ингель Абыйшка. Безне поддерживать итүнең татарчасы ничек буладыр инде ул? Безгә ярдәм иткән өчен, куәт биргән өчен һәм сезгә, җәмәгать. Без менә бу без менә бу спектакль безне берләштерде. Авыл коллективлары белән безне берләштерде һәм без инде бик матур итеп эшләдек һәм алдагы көннәрдә дә бу безнең визит карточкабыз булырга тиеш бу спектакль Итил суы ака торыр һәм без инде аның белән Чаллыга да җыенабыз бит әле иншаллаһ март азакларында. Бу инде төшеп кала торган әсәр булмаячак. Шуңа инде моңа әзер булып, ничектер әзер булып көтеп торырга кирәк дип әйтик инде. Безнең яшьләребез монда да тартылалар, рәхмәт аларга. Калган. Сүзләрне инде дәвам итәрләр. Минем чыгыш монда инде чыкканда нәрсәләр сөйлим дип чыгасың, онытылып бетә икән. Рәхмәт сезгә, барыгызга да рәхмәт менә шушы фидакарь хезмәтегез өчен. Без менә өстәлдә тора безнең ипиебез, шулай бит? Тора безнең итебез, сөтебез. Ипи өстәлгә килеп җиткәнче зур хезмәт куела, зур юл үтә. Безнең дә менә бу сәхнәдә куелган спектакльләребез, алар шундый зур юлны үтәләр. Андагы, менә бу кулиса артындагы тормыш, андагы эш, ул санап бетергесез эш. Бик күп, менә коллектив эше ул чынлап та. Бик күп кеше катнаша. Сәхнәдә артистлар уйнаса, аның артында бик күп кешенең хезмәте ята. Безнең акыллы җитәкчеләребез булганда, шушындый артистларыбыз булганда һәм тылыбыз булганда, без инде алга таба да зур уңышларга ирешербез дип өметләнәбез, иншалла. Рәхмәт. Мин үзем спектакльне бик яратмый идем. Биш ел Казанда тордым, биш, биш спектакль дә карамадым Казанда. Ну, Актанышка кайтып, Актаныш халык театрлары, Актаныш үзешчәннәре дөрестән дә театр сәнгатенә карата мәхәббәт уяттылар. Һәм шул вакытта мин үзебезнең район халкы алдында баш иям. Бер генә районда да мондый Талантлы халык, сәләтле халык юктыр. Менә мин чыгышка әзерләнәм, илледән артык спектакль куелган, 800 дән артык үзешчән катнашкан бу спектакльләрне күрсәтүдә, куюда. Узган ел Итил суы ага торыр белән баргач, Миңтимер Шәрипович Ышанмады или ул аны бөтен Әлфия Авзаловага мемориаль такта ачканда бөтен Казан халкына сөйләде. Илледән артык үзешчән театр коллективы бар бит ул Актанышта. Ничек шуңа син дәүләт статусы бирмәйсең Актаныш театрына дигән фикерне әйтте ул культура министры Ирада Хафизовнага. Шуңа күрә бу талантны, бу Сәнгатьне ничек халыкка күрсәтмисең? Менә район башлыгы буларак мин үземнең бурычны шунда күрәм бүгенге көндә. Дөрестән дә, быел без әйбәтләп, баштан ук игълан итеп, театр айлыгы дип үткәрдек без аны. Бөтен халык театрлары куеп чыкты. Бик матур куйдылар. Инде менә Кировны, ну, ничек сокланмыйсың? Бөтен көндә шундый сокланып утырам. Бер генә артисты да бит аның Галиәсгар Камалның. Атказанган халык артистларының ким уйнамый, ничек шулкадәр биреп бетермәк кирәк, гади кешеләр бит алар, алар бит бүген профессионал артистлар түгел, иртән эштә булып кич кенә шушы әсәрне куючылар бит алар, нинди талант, каян Ходай бирә торгандыр инде болар дип шаккатып карап утырасың бу уйнаучыларга. Шундый ук Сәфәрләрне дә карадык. Иске Кормашлар аннан ким уйнамый. Башка безнең халык театрлары бик матур уйный бит инде бүгенге көндә. Шуңа күрә безгә дальше китәргә кирәк. Алла бирсә, исән булсак, җыл саен айлык үткәрәбез. Халык театрлары белеп торсын, җыл саен январь ае, февраль аенда театр белән Актаныш тамашасы алдына килеп имтихан тотарга тиеш булалар. Но шул вакытта без аларны кызыксындырырга да тиеш. Беренчедән это как бы высшая лига, безнең шулай ук булырга тиеш беренче лига. Менә Мансуров биредә тыңлап утыра, Альберт, Ләйсән сез тыңлап утырасыз. Без әкренләп-әкренләп башка театрларны да өскә таба тартырга тиеш. Мәсәлән, быел кайсыдыр коллективлар уже беренче лигага, может, берәр-ике коллектив халык театры дәрәҗәсенә күтәрербез алдагы елда. Ә халык театрларын давай нигә? Казан сәхнәсенә, Чаллы тамашачысына, Түбән Кама бик актив бу өлкәдә, Әлмәт театры бар бит бүгенге көндә, башкортлар безнең рядом бүгенге көндә, Туймазы театры киләм дие. Или Уфа ерак түгел, нигә безгә Уфага барып карамаска? Алла бирсә, алдагы елларда. Шуңа күрә менә шундыйрак амбициозныйрак бурычлар куеп, Үзебез өстендә эшләргә тиеш. Әлбәттә, быел Чаллыга барабыз, 30-31 дидек бугай, әйеме? Театрыбызны алып барабыз. Ну, әзер бүген авыл, авыл театры коллективлары. Шул ук Кировны, шул ук Сәфәрне или башкаларны, Иске Кормашны бүген ничек алып барып күрсәтмисең? Берсе инде муниципаль театр коллективы булса, икенчесе, әлбәттә, авыл театрын алачакбыз. Аннан Казанга быел да барачакбыз, Актаныш, Казанда Актаныш театры көннәре үткәрәчәкбез. Бу турыда инде сөйләшүләр булды безнең, может, Агыйдел белән или безнең 110 еллыкка, 90 еллыкка багышланган әдәби, әдәби-музыкаль композиция, чөнки узган ел сәхнәдән әйттеп, әйтелде, әйбәт биегән, җырлаган, шигырь сөйләгән балаларны Казан сәхнәсенә алып барабыз дип. Шулай булгач, алар аны да үтәргә кирәк. Менә шул вакытта. Бу театрны безнең күрсәтми дә мөмкин түгел. Әкренләп-әкренләп бару, максат, үзебезнең Актаныш театрына дәүләт статусы алырга ие. Пока менә шундый мөмкинлекләр барда, пока шундый талантлы халкыбыз булганда, Нур әйткәндәй, үсеп килүче яшьләребез берсеннән-берсе артыгып уйныйм әле, мин уйныйм әле дип торганда, ничек шуны эшләмисең? Эшләргә үз район башлыгы буларак, мин үземнән торган эшләргә тырышачакмын. Әлбәттә, каршылыклар булыр, булмый калмас. Ничек инде ул Актанышта дәүләт җыр һәм бию ансамбле бар бит инде, ни әле аңа тагын дәүләт театры исемен бирергә? Шуңа карамастан, икенче яктан сорауны китереп куйганда, Актанышта булмаса, ул кайда була ала инде бүгенге көндә тагын? Шуңа күрә бөтен уңайлыкларын, плюсларын, минусларын кушып, алга куйган максаттан чигенмичә, алга таба үзебезнең куйган максатларыбызга ирешү буенча сезнең белән берлектә шөгыльне алып барырга тиеш булып торабыз. Ә инде биредә бөтен үзешчән театрда, халык театрында уйнаучылар күбесе залда утыра. Авыл башлыклары биредә утыра. Мин әйттем фикеремне, авыл башлыклары, берүк күңелегезне төшермәгез. Ник Әлем булмаска тиеш әле монда? Ник Әккүз булмаска тиеш санап китсәк? Ник Суксулар булмаска тиеш монда? Ник Чалманарат калышырга тиеш, яңа клуб ачтык. Ямалылар кая безнең? Шулай булгач, елдан-ел менә аны без нинди жанр булса да, бию сәнгате, вокал булса да, театрны аерым статус белән алып барачакбыз, белеп торыгыз, алга таба менә шу юнәлештә сез эшегезне дәвам итегез. Һәм инде, әйтәм бит, бөтен үзешчән артистлар алдында баш иясем килә. Район башлыгы буларак, бик зур, бик зур рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Быел инде без күчмә кубок булдырдык. Әзрәк акчалата премияләр дә булдырдык. Саллырак итеп, хәллерәк итеп. Бу кадәр куйган хезмәтне материаль яктан да әзрәк билгеләп китәсе килә. Алла бирсә, киләсе елларда безнең шундый көчле, талантлы сәхнә әсәрләре, чыгышлары тагы да күбрәк булыр дип ышанып каласы килә. Рәхмәт сезгә бик зур итеп. Хәзер инде, хөрмәтле райондашлар, көтеп алынган матур мизгелләр. Халык театры исемен йөртүче коллективлар арасында түбәндәге урыннар билгеләнде, коллективлар Мактау грамотасы һәм акчалата премия белән, аерым үзешчән артистлар Мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Өченче урын, Зөбәер халык театры, Әхәт Гаффар, Язлар моңы драмасы. Директоры, мәдәният йортының директоры Гөлүсә Габетдинова. Рәхим итегез. Һәм шушы коллективтан үз рольләрен оста башкаручылар Хәбибуллина Нәзирә Сара роле өчен һәм Хаҗипова Көлемсар Люция роле өчен бүләкләнәләр. Шулай ук өченче урын Богады мәдәният йорты халык театры Илдар Юзеевның Гашыйклар тавы драмасын куйдылар, мәдәният йорты директоры Әсфирә Хафизова. Һәм бу коллективтан үз ролен иң оста башкаручы номинациясендә Данис Солтанов Өмет Зыльяров роле өчен бүләкләнә. Шулай ук өченче урынны Иске Байсары халык театры коллективына, Әхәт Гаффар Язлар моңы драмасы, мәдәният йорты директоры Фәнзилә Хәйриева. Рәхим итегез. Һәм бу коллективтан үз ролен иң оста башкаручы номинациясендә Римма Разова Сара роле өчен бүләкләнә. Шулай ук өченче урын Пучы авылы халык театры коллективына. Абага алмасы ачы була драмасын сәхнәгә куйдылар. Мәдәният йорты директоры Айгөл Ибәтуллина һәм эпизодик рольләрне иң оста башкарган актерлар ансамбле бүләкләнә. Рөстәм Абзалов, Айрат Гараев һәм Фидан Галиев. Рәхим итегез, егетләр. Эпизодик роль уйнаган ансамбль егетләре. Так, Айрат Гараев, Рөстәм Абзалов һәм Фидан Галиев. Рәхмәт, егетләр. Менә театрга егетләр килә, Аллага шөкер. Һәм икенче урын алган коллективларыбыз бүләкләнә. Иске Кормаш мәдәният йорты халык театры. Кичерелмәс гөнаһ драмасын сәхнәгә куйдылар мәдәният йорты директоры Рәмилә Хамматуллина. Һәм шушы коллективтан артистларыбызны сәхнә түренә чакырабыз. Өмет номинациясендә Таңсылу Фаррахова Рафис роле өчен бүләкләнә. Менә нинди озын чәчле кызыбыз. Бу егет егет ролен уйнады бу кызыбыз. Шаккаттык. Тагын бер яңа артист ачты Рәмилә апа. Һәм үз ролен иң оста башкаручы номинациясендә Гөлсәрия Нагимова Фәхрия роле өчен бүләкләнә. Шулай ук икенче урын Иске Сәфәр халык театры коллективына. Әнгам Атнабаевның Аңа Ана хөкеме драмасы, мәдәният йорты директоры Илдус Харунов. Рәхим ит, Илдус. Һәм бу коллективның оста артистларын бирегә чакырабыз. Үз ролен иң оста башкаручы номинациясендә Әлфис Әхмәтшәрипов Хамат роле өчен бүләкләнә. Ана роле иң үтемле башкаручы номинациясендә Гүзәлия Некрасова Илбикә роле өчен бүләкләнә. Һәм эпизодик рольне иң оста башкаручы номинациясендә Дилә Исламова Одетта роле өчен бүләкләнә. Һәм инде, хөрмәтле актанышлылар, халык авыл драма коллективлары фестивале җиңүчесе, беренче урын Киров мәдәният йортының халык театры коллективы. Җир белән күк арасында драмасы өчен мәдәният йорты директоры Алсу Хуҗина. Хуҗина, Алсу Хуҗина. Әйе. Авыл җирлеге башлыгы Илфат Михатович. Хөрмәтле җәмәгать, безнең күчмә кубок белән бүләкләнде бу коллективыбыз. Һәм инде мондагы иң яхшы рольләрне башкарганнарга да безнең хатын-кыз ролен иң яхшы башкаручы номинациясендә Энҗе Сибгатуллина Хәдия роле өчен бүләкләнә. Һәм ир-ат ролен иң яхшы башкаручы номинациясендә Рөстәм Галиев Ильяс роле өчен бүләкләнә.